17 март көнне Саба балалар китапханәсендә гаилә белән әкият илендә бәйгесенә нәтиҗә ясалды. Конкурска кабул ителгән 21 эш арасыннан иң яхшылары дип табылган гаиләләргә бүләкләр тапшырылды. Чарадан Гөлшат Галиакбарова сюжеты. Гаилә белән әкият илендә видео бәйгесе күренекле театр артисты якташыбыз Шәүкәт Биктимировның тууына 95 ел тулуга багышлап игълан ителгән. Әкиятләр аша гаилә кыйммәтләрен ныгыту, үз милләтеңә, үз халкыңа, туган телебезгә мәхәббәт тәрбияләүне максат итеп куйган бәйгедә иң тәвәккәл иҗади гаиләләр катнашырга алынган. Байлар сабасында яшәүче Хәлиловлар гаиләсе кызлары Мәлике яраткан шалкан әкиятен өйрәнгәннәр. Өйрәнү дә, видео форматта эшләү дә безгә бик ошады диялар. Безнең кызыбыз бу әкиятне бик ярата. Шуңа күрә шушы әкиятне бергәләп башкарып чыктык. Без әлеге конкурсның халык әкиятен яхшы башкару дигән номинациядә шалкан әкиятен күрсәттек. Менә гаиләбез белән бергә аны уйнап күрсәттек. Мондый конкурслар безнең гаиләне тагы да берләштереп җибәрде. Мондый конкурслар тагы да күбрәк булып торсын. Бала белән булгач уйнарга яратам. Бу гаиләне чынындагы якынрак берләштерә, якынайта. Мондый шөгыльләр безнең үзебезгә, эшебезгә дә бик ошый. Бәйге җиңүчеләрен Саба районы мәдәният бүлеге җитәкчесе Рөстәм Заһидуллин тәбрикләде һәм бүләкләде. Кеше бит сорый, китап укучы бармы соң ул хәер дип. Бар һәм аны китапны бөтен кеше дә укый алмый, чөнки уку ул бик зур хезмәт сорый. Китапны укый белемле кеше һәм китапханәгә йөри тырыш кеше генә. Алар бөтен кешелек була алмыйлар инде. Шуның өчен сезне шушы сафларда, китапхана сафларында көтеп калабыз. Бер кайчан да эзне суытмагыз. Монда төрледән төрле чаралар булып торачак. Быел инде әйткәнемчә шушы гаилә елы буларак игълан ителгән буларак гаилә елы уңаеннан чаралар тагы да күбрәк булачак. Саба үзәк китапханәсенә заманча ремонт ясалганнан соң монда бик күп мөмкинлекләр барлыкка килде. Мәсәлән, зур экран аша бәйге җиңүчеләренең конкурска тәкъдим ителгән эшләрен бергәләшеп карарга мөмкин булды. Җиңүчеләр әкиятне сайлау, өйрәнү, видеога төшерү вакытындагы күңелле, кызыклы мизгелләрне искә алдылар. Кәкре куен тирәткән әсәрен, әкиятен сайладык. Бу әкиятне төшергәндә кызык моментларда булгалады инде безнең. Яңа гына кар яткан вакыты, хайран гына туңып, Шәмәлдән юлында без шушы әкиятне төшердек. Идән үк киенеп барасы булганга инде безнең макияжда бар иде, мыеклар ясалган. ГАИ хезмәткәрләре тарафыннан да туктатылып инде кызык кына маҗараларга туры килдек. Әмма дә ләкин без мондый бәйгеләрне бик яратабыз, бик кабул итәбез дип әйтәбез инде. Бик теләк белдереп катнашабыз. Гаилә белән әкият илендә видео бәйгесенең җиңүчеләре халык әкиятен иң яхшы башкаручы, танылган әдипнең әкиятен иң яхшы башкаручы, иң яхшы видео бизәлеш номинацияларында бүләкләнделәр. Аннары Саба балалар китапханәсе китапханәчесе Илсияр Шакирҗанова гаиләләр өчен китапханә буенча экскурсия оештырды.